Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларым, минем караучыларым. Март айын хатын-кызлар айы дип йөртәләр. Бәлки 8 март хатын-кызлар көне уңайнан бәйләп әйтәләрдер. Мин дә бу юлы сүзне хатын-кыз тыңлаучыларыма бирергә булдым. Чаллыдан Ләйсән сөйли. Ile исәнмесез? Сезгә сезнең даими тыңлаучыгыз яза. Мин сезнең тормышчан, кызык һәм шул ук вакытта кызганыч булган тормыштагы булган историяларыгызны бик кызыксынып карап барам һәм инде үземнекен дә сезгә яздырып җибәрергә булдым. Бәлки тормышта авыр юлда калган, авырлыкларга очраган хатын-кызларга бәлки берәр файдасы тияр, алга таба яшәп китәр өчен этәргеч булыр. Моннан 10 ел элек мин 2 яшьлек балам белән урамда бер ялгызым төнлә урамда калдым. Мине өйдән куып чыгардылар. Ул төнне мин иптәш кызына кунып чыктым. Мин аны бүгенге көн үк хәтерлим. Ул инде бүгенге кебек шушы кышның зәмхәрир суык төне иде. Ярар, төнне үткәрдек дә әтием белән әнием янына икенче көнне кайтып киттем. Аллага шөкер, аларга рәхмәтем чиксез. Бүгенге көндә дә әле алар миңа терәк булып, миңа ярдәм итеп яшиләр. Инде Аллага шөкер, шушы 10 ел эчендә эшем дә бар, эшемдә хөрмәт тә итәләр. Йортлы да булдым, фатирлы да булдым. Машинам да бар йөрергә. Бар яктан тормышым җитеш. Аллаһка рәхмәтем чиксез, бүгенге тормышым белән бик канәгать. Һәм инде минем дә тормыш юлымда инде бүтән кияүгә чыкмамын, бүтән кешегә ышанмамын дип үземә ант итсәм дә, тормыш юлымда бер ир пайда булды. Без инде аның белән матур гына очраштык, кунакларга йөрдек, бәйрәмнәрдә гел очраша идек инде. Балаларыбыз тагын бик дуслаштылар. Инде яшь аермалары зур булса дагын рәхәтләнеп бергә уйный торганнар иде. Сөйләшергә темалары да бар иде. Аларга берсе белән тоже рәхәт иде. Бу Иртол, аның беренче хатынының баласы бар иде. Һәм инде көннең бер көнендә исемен Ойрат дип алыйк, миңа тәкъдим ясады. Матурым, әйдә болай очрашып йөреп, гомерне үткәреп булмый, гаилә корыйк. Син ризамы миңа кияүгә чыгарга диде. Мин инде ризалаштым, әмма ләкин минем ризалык белдергәннән соң ул миңа үзенең шартын җиткерде. Минем сиңа бер шартым бар, син балаңны әтиң белән әниең янында калдырырга тиеш. Без аның белән бергә тора алмаячакбыз диде. Мин дәген аптырап тормадым. Тавыш та чыгармадым, еламадым да. Әкрен генә ярар матурым. Мин сиңа кияүгә чыгарга риза. Әгәр дә син дәген үзеңнең балаңны әтиең белән әниең янына калдырсаң, дидем дәген араларны өздем. Инде Худайдан насыйп булмагандыр. Бүгенге көндә дә без ул кеше белән, Ойрат белән дустан мөнәсәбәттә аралашып торабыз, әмма ләкин аның белән минем инде гаилә корасым килми. Инде хатын-кызларга әйтәсе килгән сүзем шул: үзегезнең личный, шәхси бәхетегезне корам диеп, балаларыгыздан баш тарта күрмәгез. Оно того не стоит, русча әйткәндә, чөнки безнең картлык көнебездә без барыбыз тагын балаларга каласы кешеләр. Без бөтенебез дәген ирләр килә дә китә, ә балалар безнең белән калалар. Әле кичәгенә миңа башка республикада яшәүче тыңлаучым хат язды. Мин аның белән телефоннан да сөйләштем, хатын укый. Мин авыл кызы, бик матур табигатьле җирдә туып үстем. Әтием бик тырыш кеше. Без башлангыч сыйныфта укыганда югары уку йортын тәмамлады. Мин дә 6нчы сыйныфта укыганда камыр ризыклары әзерләргә, токмач кисәргә өйрәндем. Күршедә генә миңа ошаган сыйныфташым яши иде. Китапханәдән китап ташып мине авыл клубына кинога йөртә иде. Мәктәптән соң мин укырга киттем, ә ул армиягә. Тик нигәдер
Ул язган хатлар миңа килеп җитмәде. Әни миңа әйтмичә генә җыеп барган. Сине аңа кияүгә бирәсем юк, уйлама да, диде ул. Ничек инде әни сүзенә каршы киләсең? 22 яшьтә башка егеткә кияүгә чыгарга туры килде. 6 ел балабыз булмады. Мин бухгалтер булып эшләдем, ә ул командировкада 15 көн эшли, 15 көн ял итә. Яшьлек чакта көнләп теләсә нәрсәләр әйтеп кимсетә иде дә. Нигә улай дип әйтәсең? Бер повод бирмәймен. Бер кая синсез йөргәнем юк дип әйтәм дә. Сине басырга гына әйтәм мин. Ничек инде син йөрисең? Йөрмисең, конечно. Дип тынычландыра. Кирдән дуслашып китәбез без торган идек инде. Шулай көнләп яшәп, кимсетеп яшәгән кешегә тора ихтирам каламын инде. Өйләнешүебезгә 3 ел дигәндә командировкадан кайтмады бу. Бер хатынга йортка кереп 6 ай яшәде. Мин аерылырга ниятләп әнидән киңәш сорадым. Безнең нәселдә хатын айыручы, ирдән кайтучы түз диде. Ничек бардың, шулай яшә. Иремнең башка хатын белән барып чыкмады, ә мин балага уздым. Үзе балаларга карата ихтирамлы булды. Мине генә гел җәберләп яшәде. Мин ширләгәч аерылшайык, аерым яшәйек. Миңа мондый ширле хатын кирәкмәй диде. Мин яланып, ничек инде балаларына кияүгә бирәсе, кызны кияүгә бирәсе бар, улымны өйләндерәсе бар. Ничек күз алдыңа китерәсең дип ялынып еладым. Ташлама безне, аерылма бездән дип. Ул вакытта кирәк булган ул менә шулай дип әйткән сүзләр. Аның бер ярдәме дә димәде. Себердән эштән кайтканда миңа инсульт булган иде. Күзем чалыш, аягым сирәлә. Син авыру, ширле хатын белән яшәмим, аерылам, диде ул. 2012 елда икенче инсульт булды. Дәваланырга, кызымны укытырга әтием ярдәм итте. Иптәшем нефть заводына эшкә кергән иде, өйгә аны эзләп яшь хатын килеп керде. Хатыным үлде дип танышкан булган. Мин ирем өчен тере мәет булып яшәдем. Мин ширле хатын белән яшәргә җыенмыймын. Мин эштән кайтуга, икенче вакытыдан кайтуга документларымны әзерләп куй, развод диде. Әкрен генә үз көемә, үземнең пенсиягә яшәдем. Балалар әти-әнием булыштылар. Бик күп лечение алдым. 13-нче елга уже эшләй башлаган идем. Тавыш гауга белән булса да бер төб астында яшәдек. Кошелеклар аерым иде. Күпме тели шулай эчте. Кая теләй шунда китте, гүләйт итте. 16-нчы елда миңа инфаркт булды. Казагы йөрәгемә операция белән бетте. Мин 2 ай больницада яттым. Кызым карады ки, шул вакытта буе ул ишеп яткан булып чыкты. Нигә инде киленне булгачта шулай кыланасың дип әйттем. Ник балаларны яфалап ишеп яттың дип. Шулай дигәч, ичмаса үлмәдең дә бит, котылыр идем синнән, диде. Хәзерге көндә ирем белән бергә тормыйм. Гомер буе түздем, акча эшләдем, балалар карадым. Ләкин авыру хатын ирем өчен кирәк булмады дип яза ул. Ойнарга да, утырып сөйләшергә дә теләге булмады. Мин алкаш түгел дия идегел. Тапшыруларымда хыянәт турында төрле фикерләр яңгырады. Мин блогер Рәфис Атаказ белән дә сөйләштем. Минем Аллага шөкер андый нәрсә булган булмады. Кайчанда миңа хыян иткәннәр булмады, үзем әйткән. Иткән очракта бер кайчанда гафу итмәс идем үзем. Һәм иткән кешеләрне дә аңламыйм. Бер хыянәт иткән кеше 2 мәртәбә, 3 мәртәбә, 10 мәртәбә һәм күп мәртәбә хыянәт итәргә була. Шуңа күрә хыянәт иткән кешеләрне гомумән аңламыйм. Хыянәтне кичерү ата дип аңлыйм. Гөнаһтыр да хәтта. Ә бит кичермичә булмый, аиләдә балалар булырга мөмкин. Яисә фатир мәсьәләсе, ипотекада булган фатир булырга мөмкин. Шулай кичермичә торырга туры киләме? Кешенең бар күңел халәте, кешенең бар яшәү халәте. Менә кайсы кешегә якынрак, кайсы кыйммәтрәк күңел халәтеңме, яки инде яшәү халәтеңме? Бу матдиятларга карый. Шуннан чыгып,
кеше инде әлбәттә безгә Аллаһ Тәгалә шундый бер сыйфат биргән, ул сайлау мөмкинлеге. Бездә шундый сыйфат бар, сайлау алыр. Бу очракта һәрбер кеше үзе шәхси эшчек ягыннан карап хәл итә. Ну, үзең өчен яшәп булмый бит инде алар булгач. Димәк сине яратмыйлар, димәк сине кешегә санамыйлар, хыянәт иткәч. Шуңа күрә инде кичерү-кичермәү һәрбер кешенең үзе өчен, но мин кичермәс идем һәм барыбер шул фикерендә калам, кичергән кешеләрне дә барыбер аңламыйм. Хөрмәтле тыңлаучыларым, мин сездән яңа хатлар көтеп калам. Сез минем Instagram битемә дә кушыла аласыз. Адресын аста комментарийларда язармын. Мин сезнең белән саубуллашам, каналыма язылырга онытмагыз. Барыгызга да бәхет теләп калам.